Бу кабер ташлары дигәч, кешенең иң башта башына зират яки каберлек дип инде шундый җир, анда басып торган кабер ташлары, алар бит инде төрле кыяфәттә, төрле формада була бит. Һәм халыкларның үзенчәлеккә карап та алар да аерылып торалар. Тик Төркиядә кабер ташлары дин әһелләренә кабер ташының башына чалма чорнаган кебек сын ясап куйсалар. Безнең якларда ул бераз үзенчәлекле. Чөнки кар ява, яңгыр ява, шуңа күрә кар булганда ул җыелмасын өчен һәм безнең бит кабер ташлар, безнең тирә-якта кабер ташлар, алар нигездә Известан, кереш таштан эшләнгән. Алар бик чыдам түгел. Һәм аларны тагын да бозмас өчен аларның өсте шылырак була, яки анда җилкәле була. Төрле төсләре бар. Менә бу кабер таш дигәч, мин дини мәсьәләләр эченә бик монда керергә җыенмыйм. Аның үзенең теге аңлатмалары бар, һәркемнең дә үзенең фикере бар ки, ни өчен кабер таш куела. Аны кайбер әйтәләр, таш билге диләр. Кайберләре теге баш ташы дип тә куялар, яки баш өстенә куялар. Бу да халыкларның фикерләү дәрәҗәсендә, фикерләү үзенчәлекләренә бәйле нәрсә дип уйлыйм инде. Аны кешенең җаны белән бәйлиләр. Ягъни бу теге дөньяга керү өчен менә кабер таш юл күрсәтә дип аңлатучылар бар. Күптер дә аңлатучылар бар. Мин бераз Болгар кабер ташларының үзләренә, ягъни аларның бер предмет буларак, бер әйбер буларак булуларына якын килмәкче булам. Билгеле, Болгар дәүләтен инде хәзер без генә түгел, бу туфракларда яшәүчеләр, бөтен дөньядагы күбрәк тарихчылар беләләр. Чөнки Болгар дәүләте Урта гасырда Төрки дәүләтләр арасында иң беренче булып ислам динен кабул иткән дәүләт. Дөресрәге, рәсми рәвештә ислам динен кабул иткән дәүләт. Ул Ибн Фатлан рисаләсенә күрә аны инде ул бик күптә басылып чыкты. 922 ел икәнен беләбез. Бәйрәм вакытларында үткәрәбез. Билгеле, бу мәсьәлә бераз бәхәсле кайбер. Мәсәлән, Төркия галимнәре эчендә алар беренче дәүләт дип Карахан дәүләтен саныйлар. Ләкин Карахан дәүләтендә ислам динен кайчан кабул иткәннәр тегәл даты юк. Анда Салтык Бугра хан дигән, ләкин Салтык Бугра ханның кайчан туганын, кайчан үлгәне турында төрле фикерләр бар. Шуңа күрә ул бераз әлегә имеш-мимешләргә корылган фикер. Менә инде дин булкарлар белән бәйле бу ислам динен рәсми рәвештә кабул итү ул инде документлаштырылган нәрсә, документка нигезле әйбер. Инде менә бу кабер ташлар, ташлары дөресәге, алар бит вафат булган кешенең, теге туфракка бирелгән кешенең аерылмас бер, без бүген көндә аның бер аерылмас бер өлеш итеп кабул итәбез. Чөнки бу җирдә фәлән кеше күмелгәнен беләбез. Ул кешенең кем булганын беләбез. Һәм хәтта бу ташларны кем куйган, туганнарымы яки берәр җәмгыятьме, оешмамы, һәм андагы язуларны кем язган, шундый мәгълүмат бирелә. Бу әле бу таш белән бәйле мәгълүмат. Без шул мәгълүматка карап, анда шул кеше яшәгән бераз борынгырак таш булса, Урта гасырда мәсәлән караган булса, яки Казан халыгына караган булса, без аны белә алабыз. Казан халыгында башта нинди телдә язганнар. Бу ташның теле. Һәм бу каллиграфия, яки матур язу, теге үслүпләре, стильләре нинди булырга мөмкин. Чөнки бөтен ташта бер генә тел язылмый. Аннан соң төрле һөнәр ияләренең исемнәре чыгарга мөмкин. Аннан тел ягына килсәк, анда бәлкем кайда туганлыгы да күрсәтергә мөмкин, кайда үлгәнлеге, ничек үлгәнлеге, андагы сүзләр, ул вакытта нинди сүзләр кулланылган, ул вакытта нинди җөмлә төзелеше, нинди сүз тезмәләр тел ягыннан, ул вакытта кеше исемнәре, нинди кеше исемнәрен кулланганнар. Менә төрле яклап, һәм шул вакытта менә бирәк тә Казан ханлыгы ташларында бизәк, бик матур бизәкләр. Ташның артында әйтгәндә
чәчәкләр бик күп. Матур шундый теге композиция эшләнгән. Кырыйларында мөмкин язу булырга, ташның алдында да шундый таш башында мөмкин булырга бизәк, юл араларында бизәк булырга мөмкин. Димәк, монда инде сәнгать мәсьәләсе уртага чыга. Димәк, сәнгать дигәндә бизәк сәнгать турында эшкәртә була. Менә инде хәзер туп-туры килсәк, Болгар дәүләтенең кабер ташлары дигән бер бу таррак тема дип алам инде. Иң башта шуны әйтергә кирәк. Соңгы бер нәтиҗә яки абсолют нәтиҗә, абсолют бер берәмлек итеп ташларның санын ала алмыйбыз. Күп кенә кешеләр, менә фәлән таш булган, шуның менә ничәдер өлеше, былай язылган, ничәдер өлеше, былай язылган, былай дип, шуннан күрә бик зур нәтиҗә чыгарга тырышалар. Бу иҗтимагый фәннәр өлкәсендә бу статистик белем диләр инде, статистик белем бик үзен акламый. Чөнки статистик белемнең беренчел таләбе синең гомуми мәгълүматың булырга тиеш. Менә таш булса, барлыгы ничә таш булган. Без аны белә алмыйбыз. Чөнки бу Болгар ташлары, алар кайсылары сакланып калган, кайсылары юкка чыккан, кайсыларын никадәр әйтик файдаланганнар хуҗалыкта, ягъни ул юкка чыга бит инде. Без андый мәгълүмат юк, һәм аларны белә алмыйбыз. Шуңа күрә сүз йөртергә мөмкин, күпме кабер ташы табылган, яки исән сау калган, һәм аларның үзенчәлекләре. Шулар тирәсендә генә минемчә булай фәнни сүз йөртергә мөмкин. Әгәр күләм ягына караганда, безнең 19 йөз башта берничә таш кына табылган иде, шундый бик сәер булгач, аңа диккат итеп, әле аларның текстларын уку мәсьәләсе дә бик авыр иде, чөнки теле бик үзенчәлекле. Билгеле, гарәп теленнән гарәпчә язылган аятлар, анда сүрәләр, алар була текст башында, ихтимал кайвакта текст уртасына керә, текст ахырына килеп чыга мөмкин. Алар таныш булгач, Коръән Кәрим буенча аларны уку җиңел. Әмма инде тип текст әйтеп калсаң авыррак. Асын соңрак токталырмын, ни өчен авыррак булуына. Менә Болгар кабер ташларын инде вакыт үтү белән галимнәр махсус кылсына башладылар, махсус эзли башладылар. Һәм безнең бик күп өлеш, бик күп теге кешен сарыф итте. Үзе бу этнограф, археолог булса да, Харун Вали Юсупов. Уларны хәтта бер зур китап итеп бастырып чыгарды. Анда шактый гына кабер ташларының фотолары бирелгән, аларның үзенең укылышын биргән, тәрҗемә иткән, һәм гомумән фикер йөрткән кабер ташларының теле турында, аларның үзенчәлекләре турында. Аннан соң инде башка галимнәрдә, аерым ташлар, бер-ике ташны табылса, аларны бастырып чыгаручылар булды. Аларны тукталып китсәң, алар шат күп китәр. Менә булай җыебрак алып чыгарганда, менә сугыш елында тарихи истәлекләрне саклау нияте белән Фәннәр академиясының, вакытта СССР Фәннәр академиясының Казан филиалында Калинин җитәкчелегендә бер төркем оешып, менә бу кабер ташларын да фотога алу, фиксацияләрен фотога алып, аларны үзенчәлекле итеп, үзенчәлекләрен күрсәтеп, анда укырга тырышып, аларны бер альбом топлаганнар, менә бик кадерле, кыйммәтле альбом, ул саклана ул. Аннан соң бу теманы бетерү өчен әйтә алам инде. Мин дә Мәскәүдә Фәннәр академиясендә укырга килеш аспирантурага, миңа шул теманы биреп, яки минем максат кабер ташларын туплау түгел иде, шул кабер ташларының телен, бар тик телен генә. Кемнеке булуында түгел, анда бу кайсы халыкка карый дигән мәсьәләне алмаска куштылар, телен генә, телче буларак, эпиграфия телче буларак тикшереп чыгара. Билгеле, ул вакытта материал бик аз иде. Ташлар санында күп түгел. Һәм ул ташлардагы текстлар нигездә калыплашкан текстлар. Калыплашкан һәм шул вакытта андагы сүзләр, мине кылсындырган сүзләр, безнең болгар ташлы башында болгар теле микән, нәрсә икән дип шул төрки шәйгән сүзләр, нигездә бер сүзләр. Булар инде теге фәнни хезмәт язарга мөмкинчелек бик бирмиләр иде. Шуңа күрә туры килде. Безнең Казан археологлары белән дә үзем генә дә йөргән экспедицияләрдә, аларны эзләргә,
тапканнарын шул ирәннәргә, фотоларын алырга, һәм бастырып чыгару мәсәлән кара, һәм шулай итеп җыелдылар, азмы күпме. Менә әгәр дә күпме дип әйтсәм, бөтен каберташларның саны ягыннан гына алганда, мин монда кертәм бер генә хәрефтә булган ташлы кисәкләрендә, билгеле бер генә хәреф булган язу кисәкләре ул нәрсә бирмәс. Фәнгә шул язу үзенчәлеге дә калыплашкан бит инде. Менә шуларны кертеп 400 тирәсе, 400 таш чамасы булыр иде. Ә инде бөтен теге язулары ашалып беткән, бер инде язу да булмаган, ләкин теге ниндидер билгесенә карап, урнашуына карап манда, яки бер төркемләшүгә карапмы, аларның Болгар кабер ташы икән дә чамаллаган вакытта аларны да керткәндә бер 500-600 кадәр җитү ихтималы бар. Ә менә текстлы ташлар ул хәлдә бик күп дип әйтү кыен. Бу ташлар турында. Кабер ташлары дигәч, кайчан куела башлаган дигән сорау бу нәтиҗәгә кадәр бәхәс тудыра. Чөнки болгарлардан калган язма мәгълүматлар юк. Билгеле гомумән болгар теле турында яки болгар тарих турында ул вакытларда язылган хезмәтләр юк. Бар кайбер өлкәләрдә. Әйтик менә теге давалау буенча Иранда табылды китап, аны бастырып чыгардылар. Болгар тарихидан китап язылган имеш булган. Аннан иземтәләр бар, ә китапның үзенең кулъязмасы да, копиясы да юк. Шундый авырлыклар, шундый кыенлыклар булган күрә. Менә бу кабер ташларны иң башта шундый фикер чыккан иде. Имеш, Куйбышев районында бер авылда 11-нче гасырда куелган бер ташның булган. Шуның текстын да китерделәр. Ләкин бу текст үзе түгел, тәрҗемәсе генә иде, русча тәрҗемә. Ташта юк, бер нинди документаль яки фактик мәгълүмат юк. Бу димәк, моны уйдырма дип гына кабул итәргә мөмкин, фәндә алай кабул итеп булмый. Ә инде менә төп ниләр ташларның кайчан куела башлау вакыты ул 12-нче гасыр башыннан алып 14-нче гасырның ахырына кадәр, ягъни Алтын Урда дәүләте җимерелгәнгә кадәр. Менә бу 2 гасырлык араны үзенә ала кабер ташлары. Куелу вакыты. Билгеле, бу безнең бабаларыбызда гомумән ташлар куелганмы, куелмаган дигән сорау тудырырга мөмкин. Ихтимал куелгандыр ташлар, ләкин язулары булган, моны әйтә алмыйбыз. Бик борынгы әйтик, борынгы төрки кагандыклар чорына киткәндә без анда беренче кагандык инде борынгырак мәсәлән, икенче кагандык нигездә 7-нче гасырдан башласаң инде, ул чорда булган бик матур ташлар бар. Хәтта ташлар, язулы ташлар, рум язулы. Алар кайбер җирләрендә аркасында теге Кытай варианты да бар, кытайча. Аларны бик нәфис дип эшләнгәннәр. Әйтик, алар нигездә тарих язылган анда. Шул каганның тарихы, шул дәүләтнең тарихы булган икән. Яннарында куелган анда бизәү, шундый сыннар, таштан эшләнгән. Таш үзе дә таш вакыйсында тора. Һәм шундый тирә-юне бер сәнгать әсәр кебек эшләнгән. Менә былтыргына таптылар яңа бер таш. Билге каганның һәмендә әтисенең ташы, ул тагында бернәрәк таш, ул кабер ташының иске ягына. Менә хәзер анда текстын укыйлар һәм анда шул янында истәлмә архитектур истәлекләрен өйрәнәләр. Димәк, гадәт булган. Гадәт күбрәк ул вакытта без әйтәбез, тарихи чыганак буларак карарга була. Төрле өлкәләрдә, төрле җирләрдә, Урта Азия булсын яки башка булсын, ташлар куела, менә Дагыстаннарда. Ләкин әле без туп-туры безнең Болгар кабер ташларына охшаш үрнәк бар дип әйтә алмыйбыз. Кайбер нәрсәләрне охшашландырырга була. Мәсәлән, Болгар кабер ташларында шулы скелешен түбәсе эчендә бизәк була инде. Мөмкин була, безнең чәчәк кебек эшләнгән булырга мөмкин булырга, теге кояш рәвешендә.
Менә бу кояш рәвешендә эшләнгән ташлар кайбер җирләрдә, мәсәлән, минем күргәнем бар. Коньяда, Төркиядә берничә таштарны күргәнем бар. Ул дин белән бәйле яки утка табыну вакытыннан калган булырга тиеш ул. Шуның ние билгесе. Чәчәкләр дә булу ихтимал бар, ләкин чәчәкләрне берләштерү мәсьәләсе бар. Чәчәкләрнең biraz gına үзенчәлекләре, ничә таж мәсьәләләре бар. Алар да әле туп-туры охшашлык табып булмый булар кабердашларында. Бәлки менә сәнгать белгечләре аны табарлар махсус өйрәнеп. Ләкин мин нигездә телче кеше, шуңа күрә мин ул мәсьәләгә бик кермим. Булай тышкыртан караганда кабердашларның үзенчәлекләре biz Bulgar devleti biliriz şimdi. Bulgar devleti bik keng taralgan devlet bulgan. Şuna göre menä bu taşlarını işlew için ayrım regionlarga da beylep, ayrım tibeklerge de beylep karagan mümkin. O tibeklerin özünçelikleri bularga mümkin. Menä kayber tibeklerde köprek yelkesiz menä ışlığına taş kuyula. Kayber tibeklerde ışlı ele onsa motorra kilip munda yelke işlenip taşlar kuyula. Şulay yok. Yazı, özünçəligi, stilde bizim üslubu. Hem andağı Arap harfler, onlar harf bilen kullan yazılganlar. Arap harflerinden noktalarını koyu özünçəligi. Etek mine Mamadış rayonundağı Xanlar Zirata degen bir zor gana kabirlik var. Andağı taşlar yazılardağı harflerin noktaları burao kesilip işlenen gibi görünüyor. Kayber yerlerde indi anda ya 3 pişmaklı ya 4 pişmaklı böyle şu ayıp kesip ya ki çıkıp işleyler. Taşların şu nine karaganda tışkı işine onlar mümkün kabarınkı yazılarga mümkün taşlarında ya ki kesip yazılarga mümkün. Menä bu da özünçälikdirek bir izbis taşını nişe kesip hem anın kesilgeni sizle o tigiz kesilgen. Menä bu nidir maksus urunu bulgan eken bu taşlarını taşlar tabılgan urun ana kitirilgenler mi? Kayber fikirler var. Lakin biraz yaşandırıp bitirmey. O mesele de var. Tek şurada. Eğer de karasak nindi Sımit menä bu Arap yazmasının türlü stilleri var. Indi iň birinci stili biz kalbitemiz Kufi degen isim berilendi bu Kufa şäherinde alınan. Onda köbrek şakmakla yazı. Tögereklew kullanılmay. Bik birinlerden noktada kullanılmay. Noktalar da kullanılmay. Baratik şu şakmakla. Ondan soň başka tür yazılar çığa başlagaç, bu yazı negizde mimariyel yazıga evrile, yaki şunday arxitektur isteliklerine yazı, yaki taşlarga yazı stili bulup kala. Ondan soň menä bu Bulgar kabirtaşlarynyň stil saklangan yazılarında köprek eterek biz yarım nasıh. Ol şipstan nasıh stilde tugul, yani tüptügerek menä hazırkindäki nasıh tugul. Yarım nasıh, ol yarım anda Kufi'den de var nersedir. Hem Nesık'tan da var. Indi bik matur yazılan taşlarında indi sul stili. O bik matur bırgalangan, alarını Arap tili bilgiçlerinde şaktı okuyalmay. Çünkü yandan biraz şımarı gerek bu yazılarına karga. O bik yuvarı stalp talep etken stil. Şundi selis gibi de sul stiller, selis gibi. Yani şundi yazılar kullanılı. Kul yazmalarda bulan kayber neler şu anda Nestaglik, Divani degen anlatan şikayetler başkalar alar onda çıramay. Şikalar kul yazmadan köprek kullanılanlar. Bu alarının yazı rəvişlerine göre ya harflerinin kıyafetlerine, suretlerine göre mine şoy etiremkin. Bilgili bizni kızıksındırganı bu kabir taşların hazırki bitinde bu saklanaş Bulgar devletinin özü turunda bahsler var. Bulgar devleti bu etkindeki anın varisleri kimler? Demek varisleri kimlerin açıklanıp bitse tegel revişte. O bir ağır mesele. Hem bu taşlar da bitinde onlara has bulan taşlar. Onların mülkiyeti deyip etirem mümkün. Bulup şarat değil. Bilgili en birinci vakitlarda, 19. asır rakımda, 20. asır başında da
Бик киң җәелде Чуваш территориясе. Бу кабер ташларының ниләре, хуҗалары, димәк, чуашларга куелган. Ни өчен? Бу ни өчен дип әйтү, әллә Николай Иванович Ашмарин өйрәнгән күрәме, ул беренче булып зур хезмәт язып чыкты. Булгыри на Волге дигән китап чык. Анда кабер ташлары саны күп түгел. Бу китапта уларны чуашларга япсарлы дияр инде халыкта. Чуашларга бир мөддә чуаш теле белгече булгач, зур галим сүздә юк. Ләкин тел үзенчәлекләрендә кайбер сүзләрдә чуаш телләренә охшашлык бик нык сизелгән күрә, ул теория. Бит инде безнең матыкка күрә гадәттә кем беренче кычкыра шул хаклы дигән нәрсә бар. Син бер кешене, мәсәлән, хорлап чыксаң, язып чыксаң бигрәк тә, аны юып чистарту бик авыр. Ул китә гомерләргә керә мөмкин. Монда шул хәл. Менә бу чуаш теле теориясе элекендә дә яши. Чуашстанда бу тип теория булып бара. Ләкин монда гади генә сорау бирәк. Чөнки гади генә сораулар биргәндә, гади сорауга җавап бирү бик авыр. Бу билгеле нәрсә, гади генә сорау. Бу ташлар чуашларныкы булгач, бу кемдә исемнәре чуаш. Алар әйтә инде, ул вакытта безнең исем Болгар булган дип. Болгар дигән исем ничек чуаш дигән менә бу сүз буларак, сүзнең үзенчәлеге буларак, сүзләрнең мәгънә күчеше дип әйтгәндә ярар, иске мәгънә, яңа мәгънә дип әйтгәндә. Менә монда аваз күчешләре, нинди аваз күчешләре булган, яки мәгънә күчешләре булса, нинди баскычлар аша үткән, монда тел мәсьәләсе килеп чыга. Шул мәсьәләгә караганда каршылыклар бик күп. Болгар сүзе чуаш сүзенә күчә алмый. Закончалыклар нигезендә, тел закончалыклары нигезендә. Аннан соң икенче теория. Болгар дәүләтендә икенче зур кабила булган Суварлар. Кабиләсе, менә Суварлар чуашка күчкән, исеме дә, җисеме дә. Ләкин Суварларның әле ни өчен чуаш теленең үзенчәлекләренең берсе сүз ахырында менә безнең гомуми төрки телләрдәге татар телендә шул исәптән з авазы мөмкин күчәргә р авазына. Суварда р авазы үзе бар. Чуаш телендә р авазы саклана. Әни монда р авазы з аркылы с булыпмы анда, ч булыпмы, ш булыпмы шыга күчкән. Моны аңлауы бик авыр. Бу да тел мәсьәләсе килеп чыга. Аннан соң Суварларның әле ныклап өйрәнелмәгән. Суварлар бит инде ислам динен кабул итмәгән кабила санала. 10 гасыр башында алар айырып киткәннәр. Мәҗүсиләр булып, Сувар, хәтта Суварда басылган акчалар да белгеле. Ләкин беренче акчада анда ни гарәп дирхәме истенә басылган. Димәк, гарәп телендә кулланган булгач, ул ислам динен кабул итмәгән буламы? Бу да мәсьәлә. Суварның дәүләт башкаласының кайда булганын ачык, ләкин әле аны археологлар ныклап тикшереп бетермәделәр. Чөнки бөтен кешеләр бирелде тикшерергә нигездә биләрне. Ул да 11 гасырда Болгар дәүләтенең башкаласы иде. Аннан соң менә Болгарны тикшерү бик көчле бара. Әле Суварны бик аз тикшерелә. Анда әле тикшерәсе эбләр күп. Ул мәсьәлә бар. İkinci яктан инде зур теория анда кабер ташларында бит анда бер генә тел түгел. Шунысы бар. Мина максатларга кирәк. Татарчага якын текстлар бар. Менә хәзерге татар теленә якын текстлар бар. Димәк, инде килеп чыкты, монда булган, менә чуашларда булган тегеләр кабер ташлары бер төркем, менә бу төркем татарларныкы. Татарларда булган, чуашларда булган. Ләкин болгарлар чуашлар нигездә, Суварлар, болгарлар, чуашлар. Андый бар. Инде Татарстанда дип әйтәм, ул Мәскәүдә дә 1948 елда булган иде. Фәннәр академиясенең зур сессиясе. Анда нәтиҗәләре буенча караганда да татарларны, Идел татарларын да Идел болгарлар дәүләтеннән аеру хата булыр дигән нәтиҗә бар. Шул бер халык, билгеле, ул гасырдан бирле bütün нәрсә сакланмый, халыкның үзенчәлеге дә, кеше этнографик яктан да, аның теле ягыннан да, һәм башка яктан да. Чөнки һәр бер хәрәкәттә, шул исәптән телдә хәрәкәттә ул яши, үзгәрешләр бар.
Буларга тиеш тә. Әгәр дә булмаса, ул шикләндерер иде. Нигә үзгәрмәде икән бу дип. Монда үзе сер бар. Ләкин бу туфракларда яшәп утырып калучылар татар халкы. Ил татарлары. Монда бернинди андый зур үзгәрешләр яки Болгар дәүләте кырылып беткән, яки барышында үтереп беткән, яки аларга ничәндә үтертеп бит нәрсә тимер бетергән дигән мәгълүматлар юк. Халык яшәвен дәвам иткән. Үзгәреш кичереп булса да, менә димәк татарларның да бәйле бар болгарларга, болгар кабиләсенә, тип кабиләгә. Монда берни дә зур ни булмаган дигән каза, бәла булмаган дигән нәрсә бераз гына ачыклык кирәк. Соңгы вакытларда инде Европада тиф авырулары, чума авырулары бик киң таралган була бер вакыт. Менә шул чума авыруы монда да булмадымы икән дигән шик куела башлады. Ни өчен кинәт кенә 14-нче гасыр ахырында юкка чыга. Менә бу искерәк телдә язылган кабер ташлары. Менә татарчага якын булган ташлар, һәм инде татарча дип әйтергә дә мөмкин булган ташлар дәвам ителә. Аз булса да яшәп килә инде. Казан ханлыгы чорында ул бераз тагын да киңрәк җәелә, үзгәреш кичерсә дә. Менә буның сәбәбен шул чума авыруы белән, таралу белән дә бәйләүчеләр бар. Бу мәсьәлә тикшерүне сорый. Дәвам итеп тикшерүне дәвам сорый. Әле нәкъ шулай дип әйтү кыен. Хәзер билгеле әйләнеп кайтсак, менә туп-туры кабер ташларына ни өчен менә шундый каршылыклы фикерләр чыга. Мин сүзне әйтеп битерим чуаш мәсьәләсендә. Чуаш теле ташлары дип әйткән вакытта беркем дә уйланмаган дияр идем, уйланса андый бик кадри кисеп әйтелеш булмас иде. Кабер ташлары мөселман кешеләр өстенә куелган. Араб телендә язылган, ислам диненең рәсми телендә. Чуашларның бабалары мөселман булмаган. Ул мәсьәлә. Болгар дибез инде, яра болгар буламыз. Болгарлар, әгәр чуаш белән болгарны бәйләсәк, болгарлар бик оста сәүдәгәрләр. Бүтән дөнья буенча сәүдә иткәннәр, ага базар дөнья күләмендә дан тоткан сәүдә үзәге. Чуашларда сәүдәлек кәсбе булгандыр, ләкин андый осталык булмаган. Аннан соң болгарлар көмеш осталары, көмешчелек, бизәнү. Соңрак билгеләп пыяла белән дә эшли башлар, остаханәләр табыла. Ягъни һөнәрчелек мәсьәләсе. Шуен кыйганнар, бизәнү, нигездә көмешчелек белән шөгыльләнгәннәр, болгарларда бу юк. Афитәс, чуашларда бу юк. Бу да бәйләнмәй. Аннан соң шулай карап китсәк, бик зур каршылыклар чыга терлекләрдә. Менә берсенә әйтергә мөмкин, халыкның яки этник яктан халык дип әйтсәк, кеше дип әйтмәй, халыкның җәмгыять дип әйтикме, бердәмлек дип әйтикме, монда инде миңа ниләр философлар каршы килерләр, халык кайчан булган, милләт кайчан булган теле бар, аңа кермичә генә бу җәмгыятьнең үзәген билгеләүче үтә торган ниләр бар, бизәкләр бар, орнамент диләр, бизәкләр бар. Шул бизәкләрнең үзенчәлекләре бар. Карыйк болгарларда булган, сакланып калган бизәкләрне. Алар түгәрәк бизәкләр, чәчәкләр, ягъни алар болын бизәкләре дибез инде. Чәчәкләр, шундый түгәрәк нәрсәләр, шуннан бизәкләр. Болын бизәге, чуашларның бизәкләре нинди? Пишмаклы бизәк, урман бизәге. Татарларда болын бизәге. Бу да каршы килә. Димәк, иң нык сакланган һәм иң юкка чыкмый торган әйбер булган, бер дәлил булган бизәк мәсьәләсе менә шуны нәтиҗә китерә. Чуашлардагы бу урман бизәге дибез, бу нигездә Уграфин халыкларында сакланган, Удмурт, Мариларда сакланган бу бизәк. Алар урман халкы дибез инде. Әле 50 еллар электә чуашлар кемнәр алар? Марилармы? Төркиләшкән.
әллә башка халыкмы дигән бәхәс бик зур киң җәйгән иде. Хәтта бүгенге көндә кабер галимнәр чуашларны шул төркиләшкән марилар дип тә санашлар бар. Димәк, төрле яктан да карасаң бәхәс бар. Ныклы фикергә килү әле җитеп бетми. Чөнки дәлилләр җитеп бетми. Эзләнү кирәк, фикерләр, хыяллар да кирәк, фантазиядан коякты дәлил килеп чыкса, ул яхшы нәтиҗә бирә. Бу мәсьәлә шулайрак. Менә топ-туры тел мәсьәләсенә килсәк, кабер ташлары. Кабер ташларының бөтенләй ике төркемгә, зур төркемгә аердылар. Аларның шул стильләре дип атады аны Калинин, Николай Калинин. Һәм археолог үзе зур белгеч, бик зур галим. Ondan sonra ana beylenip Harun Yusuf'ta ikiye ayrıldı. İki stilge ayrıldılar. Koyun çıktı bu stil degen söz. Yani kabir taşlarının tiline kara bırak. Zorluklarını yine kara bırak. Negizde tiline kara bırak. Şuvaş tiline yakın bulan sözler bulanlar. Bu demek ikinci stil deyip koydu Kalin. İkinci stil. Şimdi Tatar tiline yakınlar bulanların birinci stil deyip. Birinci ayını getirse birinci ama ikinci tügül. Şunda ok bu sonlar bile oyna o fikir tudura. Adeti mantıkka göre fikir tudura. Demek birinci bulgaç birincisi bırıng'a bulatıyış, bırıng'ırak, ikinci bulgaç ikincisi sınırak bulatıyış. Tırmışta alay tügül. İkinci digenleri bırıng'ırak deyip korağa bular. Bu şek tudurdu. Hem stil diyen söz nerse ol, hindi stil. Taş stili mi, bizeklevi stili mi o kabul edilir. Til meselesine gelgende stillerde ona ayrı bulmayı. Stil diyen, bunda termin meselesine doğru gelmeyi. Harun Yusuf ise yana Bulgar tili, eski Bulgar tili diyen termin kullana başladı. Hem şula yok. Eski Bulgar tilinde şu var. Elementte bulganı, Tatar elementte bulganı yana Bulgar tili deyip. Lakin başta rastlarak gerek. Alanın ikisinde Bulgar tili bulganından. Bu mesele çıkıp kaldı. Bu da şu terim meselesi bunçarak oңaşsızrak dep sanayım. Ana sayında şuna beylep habitinde fikir tuğa. Alimlerde tuğdu, hazırkinde barau. Demek, mana bu eski yoki şuvaş ilmente bolgan ol iskirek, hem şundan şu til özgere mana Tatar tili kelip çıkkan. Bu biraz tillerinin barlıkka kelүү meselesine, teorisine karşı kele. Anda zakonçalıklarga bu biraz yaraşa bitmeyi. Demek buna kelip çığa Tatarlar şu 12-ci asır yerlerinde bundan halk olarak formalaşkan. Bizning Tatarlarni kengroq qarasak, nidagi Birnga Türkiy devletinde de hatta 9 Tatar kabile birligi var. Kabile birligi. 30 Tatar kabile birligi var. Demek bırıngırak, 7-ci asır. Ondan soň hazırkinde dala ismini aytып turам indi. Kapşak dalasında dilerinden kartlarda, haritalarda yazılgan. Onun ikinci dalası var, Tatar dalası da degen yazılgan diğer bir dokumentlar var. Demek Tatar ismi anda kirip kalgaç. Bu dala halkı. Bulgan Tatarların başta. Köşeni birüşü. Mine şol türlü mesele kelip, tarihi meseleler bunda karşılık tudura ul var. Mine bu kabir taşların biraz köprek tabıla başlagaç. Mesela bir kabir taşı, mine hatırıma keldi, Elki rayonunda bir avulda bir kabir taşı var. Onun algı yağı dep aytken, o algı yağına aşağın, algı yağı yazılgan, mine şol bırıngırak ile. Til elementleri bolgan. Bırıng'a aytıyor mende şol Çuvaş til elementlerine yakın bolgan, tilde yazılgan. O saklangan, yaxşana. Anda öyle terminler de var. Öyle bugün kadar aşıktan jete almagan terminler de var. Ort yağı Kırat dilinde yazılgan. Hem şunda kişi isimleri biraz başka terlere yazılgan. Bir anda algı yağında mesela şeker elti deyip yazılsa, ort yağında şeker elçi şekuşi, şundan yertegi terminler iki yaklı. Demek, iki tillilik meselesi var. Ondan sonra Kuybuşuf rayonunda
Уларның ilki ismi idi neydi? İski Baran avlıydı bu. Hadiran ismi İski Recep mi özgerdi o? Yavaşlığı mümkün. İki kabir taşı yeni şatıra. Kabir taşları alay zor tügel, şunday bik maturda tügel dip etim. Lakin yazılarına qarab bik kızık fikir çağırar mümkün. Birisi koyulgan etisine. İkinci kişinin ulaydı gel. Birisi etisi kumulgan birisinin kabri, ikincisi şunun malayının kabri. Kabir taşlarının yazılarına qarasak, birincisi kabir taşının özünçeliginde Şuvaş til elementleri var. İkincisinin kabir taşında şu elementleri yok, Tatar elementleri var. Şunda okusırautu var. Demek etisi Şuvaş bulup, malayı Tatar oldu mu kendi? Eğer Tigit tilden bu Tatar tilinden gelip çıkan degen teoriye yaklasak. Şuva deysen etirle jöylersen derler. Etisi kim malayı şu. Demek bu bir tilinin ikinci tilge köşesine karşı kile, bunu biraz yukarı çıkar bu teoriyine. Bunda demek başka bir uyarı gerek. Bunda nerse uyarı gerek? Til situasiyası, yaki til tırışı diyen termin var. Fende umumi til tırışın qara gerek bular devletinde. Tilinin neydi haller? Demek bunda bilgili kabileler var. Biz bu kabilelerinin silem özünçeliklerini bilmeyiz. Lakin kabile ismine qarab qana foraz etirge mümkün. Eğer de Bulgar degen kabilenin tili adaki Türkiye kabilesinden biraz ayrılır mümkün. Çünkü Bulgar kabileleri bir meşhurda Hun devleti içinde bulup, ona buysınan bulgan. Hem Hunlar, birinci kasıda bit Hunlarının küçük yolap alıp, yol başlana, hem bizim yaklara gelip çıkarlar. Bu da zor bir eyvir. İhtimal bunda şu kabilelerden bir mi, iki mi kabile kalara mümkün bunda. Oturup kalara mümkün. Şundi fikir etere bu. Bu kabile ihtimal, bu Şuvaşlarının babaları da bular mümkün. Lakin isimlerini bilmeyiz. Onların kim atalganlar. İtmenime yağına bilmeyiz. Onlar bular mümkün. Bunların tillerinde bu R elementleri, mesela biz aytamiz kız deymiz. Umumi Türkiye tillerde kız, Şuvaş tilinde her. Yaki söz başında K, H'ga övrele, söz ahırındağı Z, R'ga övrele. Biz 30 deymiz, Şuvaş tilinde vıdır. R'ga köşken. Demek bu R tilli Türkiyeler. Bu kadar umumi til bilimine kirip gitti bu termin. Uğur Türkiyeler diyen termin. Yaki Oğuzlar indi zıt tilli bulsa, birinin ayrak bulan Türkimi. R tilli bu, R tilli. Yani Hunlarının bir özünçeligi, Hun kabilelerine has bulan. Bulgarlar da şundan çıkan beydi. Biz Bulgarların anasını köşkenin bile biz Kara Deniz boylarında, Kıbrat Han ölenden sonra bağların 5 balasının malayının ayrılıp gittiği, anda Aspara Dunay boyuna gittiği bir Türkümden bu ekranlep minüve İdil Kamı, İdil Çulman tiresine. Lakin bu bitti. Minü diyen nerse anda bit polis samolyotları yok. Ahmalar top bit yolga da çıkmaganlar. Biz şunda barabız deyip. 5-6 ay boyunca barga deyip. Demek olar anın orundan kobarılıp gitkenler, koydalar yaşaganlar. Dağlarda dağın kitip kadar yaşarga mümkün. Olar bunda uzak gelgenler. Gelgen vakitte olarındağı dala halklar vakıtta negizde kapşaklar. Olar bilen oralaşalar. Tilli kabileler bilen oralaşalar. Alışveriş, til alışverişine bula, tilli kültür alışverişine bula. Birgelep yaşaylar. Yani birbirine tesir etkende özgeriş bula. Mine şu vakitte indi ekrinlep ölüra gerek bunların tillerinde özgeriş bulmasa da dipkine olim tegel malumat yok. Nindidir elementler kirege mümkün. Ama Türkiye elementleri. Indi Bulgar devletinin bunda bulup, Bulgar devleti devlet olarak uyuşkaş, türlü kabilelerden alıp. Bunda Qarik Bulgar bolsun diye artık R elementli kabile, Suvar da bolsun diye R elementli kabile. Lakin Zul kabilenin birisi var anda çıkanaklarda biriyle
Сгл. Үш харf қойыла, сузақтар бетінде жазылмаған. Мұны оқилары эсегел, онан кетай искил деген нелер термина ойлап табылды. Анан шықты түрлі асқылланды, әллер-сәллен терминдар. Бұл қайбір ғалимдерде шул фикірде, мен де шул фикірде тұрам, бұл Шигил қабилесі. Шигиллер. С-ші, ол көшеші закончалықлы, Г-лы асы көбірен көшінеген. Шигил қабилелері, Шигил қабилелері мұңа қадар болған Қараханлы дәулетінің тіп қабилесі. Ол ғымым түрки тілдесі ешкен тіп қабилесі. Бик кішілі зор қабиле, Қараханлылар, олардан шақтығына бізге жазма әдәбиетті қалған, оларның әдәби тіллері да ұйышқанлығын, ұйышқыдай белгілі, әм олатына мағылыма шақтай бар. Демек, мұна бик зор кішілі Шигил дәулеті кішілері, Шигиллер мұнда болған. Онан тыш башқа қабилелерде болғанын білеміз. Барсында ашықлап терті алмай. Анда соңырақ қарасақ, анда шәһәрлер туымыз қарасақ, Ошлы шәһәрі. Этнонимик термин, халық есімін алынған. Анда Торск, рус шығанаққан, Торск шәһәрі. Түрки деген сөз, Торк, түркилер шәһәрі. Кирмен, хата Кирмен князьлігі иша. Кирмен Қыпшақ термині. Ғадати түрки тіл, бұларға тейіш. Міне шуарғанда мұнда екі зор ағым. Деп айтыр керек бұға дәулетінде. Міне мұнда екі зор ағым болғанда бұлар бетінде өзара аралашу үшін нендейдер бір жол табарға тейіш. Міне мұнда 1950 жылдарда неміс ғалимі Пауль деген ғалим жаңа бір теория шығарды, ол аңлатты, принциплары, шартларын да берді, қамшандырғыш. Мына мұнда шырақта, ол бейректі 19 ғасырда қыстаханелер, яғни фабрикалар, техникалар, жиһаздар болып ішлеп бірге ішлеу туған вақытта дейді ол. Мұнда тіп идеясы бірге ішлеу вақытында аралашу үшін недер тіл керек. Бір-бірін аңлау үшін. Бәле қаза кеп шығарам ке, аңламасаң бірге ішлегенде. Мына мұнда түрлі тілде сешкен қабилелер өзара аралашу үшін, яки олар сөйлейлер бір тілні, егерде бұл тілде сешуші қабиле бик күшті болса, харби яқтан, мәдениет яғынан, әскери яқтан һәм башқа күшті бола екен, олар ол тілін қабыл ете алалар, шуңа еріп кете алалар. Егерде енді ұқатлы бик кіші қойылып тұрмаса, нендері ортақ тіл хасил болалы. Оннан элемент, мұннан бір элемент, дегенен бұлай қамшалай, бір ясалма тіл ортаға шығалы, бұл бар дек бұл тіл силем тілі аралашу үшін. Бұл теге диалект түгіл, орыншалық тілі түгіл. Бұл жоғарырақ дәулет дәрежесіндегі, дәулет тілі дәрежесіндегі әдәби тіл түгіл. Шулар арасындағы бір қолаңа исім бере койне деп. Койне деген тіл, ясалма тіл, бар тек аралашу үшін тіл. Ләкин бұл аралашу үшін қоланған тіл вақыт өту білен шартларға қарап белгілі, географик шартлар, түрлі шартларға қарап, ол өсіп кетерге мүмкін әдәби тіл болып. Башта ол әдәби тіліндегі силем түрі, анасын жазма тілінде болып өсіп кете ала. Шондай қызық бір көрініш ол. Ихтимал мұнда шондай койне ұйышқандыр, әдәби не болып. Демек, мұнда нендер бір тәргіш бар, тәсір бар. Мына бұл рыт тілі қабилелерге. Қазір қарайбыз. Ислам қабыл етілді. Демек, мәдресе, мәшіт, һәм башқалар бар. Мұнда әзір белгілі бұлғарларының қайбір қабилелері де бәлкім қайбірлері ислам дінін ілігірек қабыл еткендер. Сөзде жоқ. Ләкин дәулет көлемінде түгіл. Дәулет көлемі болғаш, рәсми мәдресе, мәшітлер еша башлай. Мұнда имамлар керек. Олар қойын келі? Орта Азиядан негізді. Хорезм Бұхара, Орта Азиядан. Мына сізге ғадати түрки тілдегі тәсір. Білім беру тілі ғадати түрки тілі. Келіп шықты. Мұнда қазір сәуде өзәгі, аға базар. Сәудегерлер бұл демектегі не жолында? Сәуде жолында отырған көре зұр сәуде. Орта Азиядан таштырылған. Сәудегерлер ғадати түрки тілді. Демек, алыш беріш сәуде тілі түрки тіл.
Bu әле din булгач монда әле суфилар да күп чыга. Менә кабер ташларына күренә ул. Шәйхләр. Шәйх булгач аның мөритләре була. Ул да Төркия телдә сөйләшә. Алар әзерли мөритләрне 20 ел, 25 елмы, 30 елмы. Бергә алар яшиләр дип әйткәндә. Тупас әйткәндә. Димәк, гадәти Төркия теле. Аннан соң менә бу мәдрәсәләрдә билим бирү өчен бу дәреслектәр кирәк. Hiç onda dağa iğren için olsa da derslikler koydan gele. Nigizde Orta Azya. Sonra birazdan neden? Kişi Asya'dan. Adati Türkiye tilde yazılanlar. Biz karasa bu dersliklerin mümkün alır. Adati Türkiye tilde köprek Oğuz tili olsa da Adati Türkiye tili ol. Mene bunların barsın birlikte toplağında bir kişilik basım yasala. Niyere? Bu Bırıngılık etik, rı forma saklagan tilde siyasuşu kişilerge de. İhtimal, indi 12. asırlarga tabi, mena bu İdil Bulgarları diyen, çünkü 12. asırlarga tabi, İdil Bulgar devletinin şeşek atmışları deyip, sanıyorlar tarihçiler, bilgisçiler. Demek bu vakta indi İdil Bulgarları diyen etnonim da formalarsa, Hamul akirlebinde bilen adeti Türkiye tilli ikenliği görünüyor çünkü bu etnonim formalaşkanda. Yani medeni yaktan da hemen bu çoğuttaki istahaneler işlev, anda niyer birgelep işlev, birgelep yaşav, birgelep işlev, ömür sürü, bu şuna etere. Emremde suravta yarar adeti Türkiye tilde siyaşkan bulsun diye 12 çıkarsın direlerinde. Okunan çıkan sonra bu kabir taşlardaki reformaları. Onlar reformaları diyelim, o nigizde sonlarda var. Nigizde sonlarda var. Çünkü onda başka yer yok. Bırıngılık sizilgen sözler de yok. Bilgili fonetik özgürlüşlü sözler var. Bu tillerinin fonetik özgürlüğü kaidelerine, zakonlarına doğru geliyor. Yani bu özünçelikli formalar. Bu saklananlar. Koyan kelip saklananlar, koyan kelip niçin yazganlar bularım degen soru tuğa. Demek öyle bu vakitte 13. 14. asırda bu tilini az mı köp mü bilgen, yaki o tilde sileşken kişiler bulgan mı? Yaki bu, bu kabir taşların yazışı ustalarından saklanan mı? Niçin ortaya kalıplaşkan, kalıp formlarına küçüp gile. Yeganda hiç onda bir tulu cümle yok. Şu tilde. Onlardan bilimde unutkanlar, bu kalıplaşu ustalardan nesilden nesile küçüp gile. Ustahanelerinin işlevçilerinden. Deyip ularga bek mühim. Bir şunday fikir yasırgan mümkün. Her kişi, her kim Arapça yazabilen ki, Arap bilen kişi kabir taşına kesip, usta motor rövüşte ki kabarınkı çıkıp gidip yazı almayı. O var. Demek bu ayrım var ustahaneler, yani masterskoylar. Onda var ustalar, onda var hocalar, onlar bileler. Onların şu kalıplaşkan formaları kalgan. 700'de falan yılında öldü. Başka yok, neçe öldü. Neçe yaşta bulganını yazgan mümkün. Ama da dini yerinde, terminler, dini sözler gitti. Yine şunday soranlık. Nerede? Körüne. İkinci Türküm tillerde, Tatar tiline yakın diyek ettik. Topas revuşta ettik demeyinde. Minayet Tatar da demeyim, bir nese demeyim. Onda var kabir taşlarındağı şunday kiyim tekstler var. Mesela galimlerini ağırlagan, hürmet etken bırıngı tilden. Meşit medreselerini saldırgan, lakin saldırgan termin değil, anda termin anda. İnşaat kılgan, şunday terminler bilene. Tıl yetimlerini asıragan. Anda falan kişinin oğlu, falanın niye ziyaratı bu.
Шуның текстлар, мондый текстлар төркем ташларда юк. Андый типтагылар. Башка төрле текстларда бар. Шундый. Менә бу шундый бер ни китереп чыгара, фикер. Демәк, бу калыплашкан, сакланып калган тел үрнәген күрәбез. Монда инде бу чырда кулланылган тел үрнәген күрәбез. Һәм инде икенче төркем таш ул булган көн тулысынча гарәп телендә. Анда инде язу да матур, ташы да матур, биек тә ул, иде, чөнки акча белән бәйле. Чөнки сиңа беркем дә бушка кабер ташын эшләп, табып китереп, язып бирмәй. Акчаңа карап инде үзең сайлыйсың. Нинди таш син эшләтә аласың. Һәм монда карыйк, кабер ташлары, алар бик үзенчәлекле нәрсәләр. Илек вакытта әйтәләр шәйләр дип. Үзенчәлекле нәрсәләр. Ничә үзенчәлекле? Ул бәйләнгән, беренче рәттә бәйләнгән дин белән, ислам дине белән. Бу ислам дине димәк үлгән кешенең, бу мөселман кешенең теге дөньяга озатучысы да була, шуңа юл күрсәтүчесе дә, аның турында аны хәтердә яд итү, ягъни саклау элементы да булып тора. Һәм шул вакытта ислам диненең гарәп теле ул дин теле ислам дәүләтләрендә. Ни өчен менә мәсәлән башка Урта Азия дәүләтләре, мисал өчен, Хорезм дәүләтен алып карасак, фәлсәфи әсәрләр, дини әсәрләр, шундый ниләр, төрле акыл белән бәйле әсәрләр языла гарәпчә. Шигъри әсәрләр һәм башкалар языла фарсыча. Чөнки фарсы шигърият теле. Вакытта дәүләт була ул. Шаһиншаһлар нияр, Хорезм шаһлар дәүләте, кече дәүләт ул вакытта. Менә һәр телнең үзенең вазифасы бар дәүләттә. Кайтыйк Болгар дәүләтенә. Бу димәк дин теле. Дингә бәйле бер кабер ташы. Демәк, ул язылырга мөмкин гарәп телендә, сүз дә юк. Андый ташлар бар. Гарәп телендә язылган. Демәк, ул язылырга мөмкин дәүләтнең рәсми дәүләт телендә. Чөнки бу вакытта дәүләт кичле дәүләт. Алтын Болгар дәүләте Алтын Урда дәүләте эчендә. Әле Болгар шәһәре үзе монголлар явы булгач, монголлар аны беренче башкала итеп сайлыйлар. Ул беренче башка булып тора. Тәсирле дәүләт. Төрле яклы теге җыйнак дәүләт. Шартлар бар димәк. Ул бар. Алтын Урданың рәсми дәүләт теле формалашкач, Идел Болгар дәүләтендә, дәүләте бәшә бу князьлек булып калырга тиеш инде ул вакытта, ягъни князь. Анда инде патша дигән термин ул вакытта, әлтәбәр дигән термин була ул вакытта, ул димәк мөстәкыйль башка, әлтәбәр димәк ул термин инде югала бу һәр буйсынгач эченә кергәч Алтын Урданың ул бәлки бәк булгандыр, башлыгы бәлки әмир булгандыр. Әмир нигездә ул була инде зуррак кабилә башлыгы да әмир, дәүләтнең ни башлыгы да дәүләт, шәһәр башлыгы да әмир булырга мөмкин, дә булырга мөмкин. Демәк, монда әдәби тел, дәүләтнең рәсми әдәби теле дигән төшенчә бар. Менә бу без татар теле дигән шартлыча әйткән кабер ташлары нәкъ шул рәсми дәүләт телендә язылганнар. Икенче кабер ташларының теле ничек анда сакланган, менә бу формалар сакланган, аерым формалар. Ихтимал бу бабаларына хөрмәт йөзеннән шул сүзләрендә кертеп алынган тел. Анда бөтенләй таш, ул язу бөтенләй теге шул телдә язылган дисәк, башкачарак уйра булыр кирәк. Монда шул элементлар гына бар, аерым сүзләр бар. Ул нигездә саннар һәм кайбер титуллар. Менә кыз урынына хир, тагын нәрсә. Менә шундый типтә гына. Өч төрле тел монда без күрәбез. Ягъни өч төрле бер вазифа башкара. Ләкин өч төрле тел, өч төрле вазифа башкарган телләр соңрак монда зират
şartlarında bir vazife koyduk. Kala. Babalar tilinin hürmet yüzünden elementleri var. Din tili bulgan Arap tili var. Hem de devletin edebi tili var. Bizimle bugün günde bir kimde mesela min mişer deyip kabir taşını ziratta mişerse yazdırtmayı. Yeki minanda nagaybek deyip üzerindeki oğuldağı sileşken tillerinde yazdırtmayı kabir taşını. Tatar edebi tilinde yazarlar. Basa yana bir ziratında. Yeki yana ziratta. Olur, sana tab bulursunuz. Edebi dil. Burada işte devlet var, devletin edebi dili. Bu eğer de siyasi yaka kurarsanız devlet dili için kullanmışsın iken sen devlete karşı bir adımlar atmışsın diyen söz. Devletin ideolojisine karşı gelsin. Ne bu nerse var? Bilgili, bunda bir yine mesele toptalayım da. Bana bu bırıngırak gibi ettiğinde bırıngırak dil kuringen babalardağı yazı üzünçelikleri de bir seyir değil. O zakonlar sayıslı. Misal için bir iki misala getirip gideyim. Çünkü bu bir bahaslı, hem bu günde yaşap ile bırıngı şurada başka bir Çin dilinin harflerin, yani orfografiyasını kullanı, o bir zor ağırlıklar getirip çağırır, kıyınlıklar getirip çağırır. Mesela Türkiye dillerdeki E harfi, yani E harfi, yaki Ü harfin nişik bir yemkin Arap dilinde. Hindi harflerin. Yara Ü harfin anda şartlaşa o bile bilirsin. Hani U deyip de okurana bula, U deyip de okurana bula. Yanındaki tartıka karıp ona Ü deyip okurana mümkün. Ama nişik E harfin biri E. Eti diyende E harfin nişik bilirsin. Yaki mine Ü harfin görerek Ü. Etterge degende harfin nişik bilirsin. Bu zor problemi. Bunda bir yol bulgan, o başka yerde, başka tür yazılarda da görünüyor. Bir neçe harfini, yine tamva degen termin kirdiğinde, yaki grafa degen termin kirdi fende, harf diye etem, anlaşılan için bir neçe harfini birleştirip bir ağızını, bir solu var. Yaki sözlerde, yazılarda harf sanı bilen ağız sanı doğru gelmiyor. Mesela bugün güne kararız. Misal için kadegine misal vereyim. Buramlarda iriler göresiz, niler, Fransa maşinalar, yeni maşinalar, Renault diye yazılan. Görüyorsunuz vardır indi. Renault niçe harf? 7 harf. Şolay mı? 7 harf. Renault. Evden niçe okuyuz? Renault. 4 avaz. Mesela yazı, mesela oku. Teresa koyduğunu yapkarağız. Misal için yine көп kişi Çin dillerinde mektepte öğreniriz. Etik Nemesçe, Almanca. No şuluk Alman sözü etik Deutsch. Neçe harf Deutsch degende yatağında. 5 harf. 5 harf bu ay. Okuyuz 4 harf bilen, 4 avaz bilen. Deutsch. Bu bütün dillerde, şu Fransız dilinde de etik başkaları Fransa'nın Paris, indi Ruslar onu Paris deyip içinde 5 harf bilen yazarlar. Fransız özü niçe kanı Paris. Hatta bir diyalekte r kaldırıp çığa var ve bir diyalekte bitmeyi bitirirler. Paris. Sana harf okumay. Hatta r, g bulup kitap. Yani isi Paris deyseler, bilmeyen kişi bu narsa kendi optarıp okura mümkün. Yani bu tilde şunda da konuşalım var. Bunda da ne şunda etik no adegine bir anda son diyetle şimdi anda jide sanı var bizim. Tatar dilinde jide, j i d 4 harften jide, j ama da başkalar. Bırıngı Türkiye dilinde yeti kıskayı eli bırıngak çıkında bulgan deyler. Eli onun köşesinde eti var. Eme yeti t-i. Demek t üzergen bizim Tatar dilinde de bulup, j ala üzergen y bulup. Kabir taşında j var. Jim harfi Arapçındaki ya harfi yani i var.
Ondan soң әлиф бар. Мында яғни bu ижек ақыры кетті, әлифтен соң жалған бет енді. Енді ол қоссақ жи, я, ти бар, т харфі екі нақта білен. Мында кәсірі бар харека. Жи, я, ти деп орғаты еш. Қадыр шулай ілікті оқыдылар аны, қадыр шулай оқын қайбіршілер. Харфқа харф оқыл. Жи, я, ти. Ләкин біз қарасақ, түрки тіллерінің, бүтін түрки тіллерінің тарихын қарасақ, мында я деген харф келіп кірді. Рус тілдегі я деп айтайық. Бұл дифтонг, екі ауыздан тұрған харф. Біргіне түрки тілде де, тарихында да бұл көрініш жоқ. Бұрынғы түрки тілдегі яки ауызы дифтонгны бермей, дифтонг бола алмай. Оның үшін ұзын ауыз болуға тиіс, башқа шарттар бар. Бұл демек ясалма ауыз, ясалма тұрмышта болмаған нәрсе. Бұл демек мына бұл үш харфini бірләштіріп, ауыздан берелер. Бұл құрамыз дейіш жети деп. Бұл бір генә мисал болса, шек туар еді. Тіл білімінде закон бар. Дұрыс деп әйту үшін ең кемінде үш мисал керек. Мына сізге бір жети, шулақ жазылы бар биш деген санда, анда жазылы Б, И, А, Л. Биали деп оқырайық. Шулақ қайдан алабыз. Бели, биш. Бел, биш. Шуаш тілінде мәселен пилік, биш. Бел, біздегі шандайлы біз бел деген, биш деген сөзінен көре алабыз. Бұрынғы Бұлғар ханлары исемлігі бар. Бұл жазма исемлік. Ол грек харф жазылған, юнан харф білен. Онда да бел, белчим, бел, бешінші. Демек, бұл нормаль көрінішінде. Тағын бір мисалын кетерем, үшінші болсын үшін, мәселен, кяф, нешке, олғырат, кяф, к харфі, И, А, Л. Ти-я-ли деп оқырайдық. Ләкин, шулық нені көреміз, яны кели. Бұл келін, еш қатын, келін, кели. Фәлен кішінің кели. Қабырташында, және құрақты еш кели деп. Келені яны, татар тілінде бар келін. Шулық тамырда алынған сүз қалған бізде. Кәлеш, келін қалған. Мына бұл оқылыш мәселесі. Онда тағын башқа тіл өзгерістер бар. Ауаз көшішлер. Силем ауазын берудегі үншеліктер бар. Олардың шулай системаға салып, оқырағына керек, жеп оқырға керек. Мұнда бұл қабірташылары бек қимәтлі тарихи шағанақты. Мен қысқарақ тұра тұрышмын, бек уақытым ақсаны. Не үшін? Біз мұнда демек тілінің вазифа тіллерінің үншеліктерін көреміз. Яғни әдәби тілінің, қамена шу бабалар тілінде. Ondan soң біз мұнда көреміз кіші исемлерінің, ене кіші исемлері қолданылған. Қазіркінде олар шақты жоқ. Шақтайы жоқ. Шонан соң, мәселен, мәшке деген исем. Бар ма, жоқ. Сатылмыш деген нәрсе, сатмышлар нері болады. Табырған ки, сатылмыш, мәшке, онда шондай исемлер. Әши, исемлер бар. Терминлар. Мәселен, әлти деген термин. Әлти термini бек қызық термин. Ол қатын қыз исемі ярында қойыла. Мәселен, шәкер әлти. Шәкер шекер, шекер біздің шекер баллы, яғни әлти. Ең бірінші табылған ташларда же біле yazılan көре әлши. Оланы шібір оқыныларында шекер әлши деп айтық. Шекер әлши деген ташта болмаған, башқа ташларда бар. Әлши, онан ясадылар, бұл демек елші. Қарағыз, ол шырда қатын қыздардан менде құқық, зорлықлар зор болған. Елшілер қатын қызы болған деген шындай. Таратылды енді шын фигірлер, фәнни теориялар шақыра башладылар. Енді ташлар көбірек табылғаш, аның біріңгі формасы шықты, әлти. Бірінші формасы әлти. Демек, Т ауазы фонетик нәтижесінде ши болып көше ала, ол законына көрініш. Демек, бұлғарларда екі зор диалект болған.
Ты һәм she. Ул башка мисалларда күренә. Мәсәлән, yeти дигәнен дидем бе, җиде. Тыйда анда ечи бар. Хәтта менә җиргә кире кайтсак, мин антмасам фикерне, анда кайбер хаталы язулар бар, ташлар бар, кичкенә ташлар. Тел белемендә, тел тарихында иң мөһимнәре хаталы язулар. Ул нәрсә язылган? J-A-T, ja-ti дип укыр идек. Yeти. Мен бер дифтонг юк. Яки анда ике J рәттән язылган, J. Җеши, yeти, шу җиде. Менә бу да Силем, Силемдә дифтонгның булмаганын күрсәтә. Торган бер мисал. Мин менә хәмдә кире кайтсак та җети. Менә мин бераз атыр торгач 12нче гасыр Кыпчак сүзлеген таптым, ул басылган иде. Голландиядә анда элти сүзе бар, термин. Ул бай хатыны атаганнар. Менә бездә бу термин бай хатыны бездә ничек аталар? Фәлән кешенең хатыны, бай хатыны, я уста, я фәлән дип анда. Ул элти дигән термин булган махсус. Бай хатыны русча әйтсәк дворянка дигән термин булган. Термин шул ачыклана. Анда бар гаскәри термин бар. Аны ювари дип укыйлар, чөнки хәрефкә күрә. Бу да мин укыйм юри дип. Чөнки иске төрки калганлык ташларында һәм Төрки дөньясында чор дигән батыр термин бар, батырлар термине, соғышлар термине чори, да юри, да ешче күчеше, ул нормаль күренеш күчү. Ләкин хәзергә кадәр әле ашыклап җитә алмаган кайбер терминнар да бар. Анда терминнар санап китсәк, анда бар эш белән бәйле терминнар, алтынчы, алтын остасы, ягъни тимерче бар анда, тамгачы бар, ягъни нилек тамга сугып тора теге сәүдәгәрләрдән инде ул. Салым җыючы инде ул. Анда башка терминнар бар. Анда бераз бик булмаса да дини терминнар бар. Ну, иң күбе хаҗилар инде, фәлән хаҗи. Хаҗилар, анда теге хуҗа бар, теге ягъни бай кеше димәк, хуҗалар бар, терминнар бар. Димәк, анда бар фикх белеме белгече, ягъни философия, теге хукук белгече, дин хукук белгече термины бар. Ягъни терминнар мәсьәләсендә күрергә була. Анда бар кушаматлар кушылып киткән. Фәлән кеше Болгари, фәлән кеше Сувари, фәлән кеше анда фәләни, анда Урта Азиядагылар анда Түркистани, фәлән шәйх Түркистани, анда фәлән кеше Харизми, менә шундый кайдан килгәннәре дә табып була, һәм менә бу этноним кушаматларда күрергә була. Ул яктан бик кыйммәтле. Инде ташны үзенә кисә, ул сәнгать ягыннан, аны бизәлеш ягыннан тикшерүчеләр дә менә хәзер башладылар эшләр. Ул да яхшы материал бирә. Каллиграфия ягыннан, матур язу ягыннан бай чыганак дип әйтергә мөмкин. Менә шул яктан караганда, гади генә кабер ташлары кебек, нинди күпме, нинди кыйммәтле, аны бәһасыз бер чыганак дип әйтер идем мин бу кабер ташларын. Монда кеше исемнәренә якын килгәндә, билгеле кеше исемнәре бик үзенчәлекләре бар. İslam dini белән бәйле алар инде күне белгәннәр дип әйтик, анда Әхмәт булсын, Мөхәммәд булсын, алар инде күне белгән. Әле сәйр яңгыраган исемнәр бар. Биле ул исемнәр менә хезмәтләрдә без аны исемлек рәвешләрендә бирдек. Аларның кайберләрен менә аномастлар дип әйтик инде, антропонимнар булсын, аномаслар булсын. Бу өлкәдә эшләүче галимнәр кулланалар, ләкин тегәл рәвештә, максатлы рәвештә менә бу Болгар кабердашларында исемнәр, һәм аларның исеменең һәрбер аерым-аерым исеменә алып, аның кайдан килеп чыкканлыгын, ничек үзгәргәнлеген, хәтта фараз рәвешендә, фарази рәвештә булса да, алай тикшергән хезмәт юктыр дип уйлыйм. Аерым-аерым исемнәрне нәрсә өчен, нәрсәнедер раслау өчен, нәрсәгәдер истәп кую өчен кулланулар бар. Сүздә юк. Менә булай әле тегәл исемне алып, аның этимологиясын дип инде
кайдан килеп чыкканлыгын һәм бәлки ни өчен шулай үзгәргәнлеген тикшергән хезмәтне ничек юк, бәлки бардыр. Менә соңгы елларда бу кабер ташлары темаларына biraz игътибар артты. Менә минем белүемчә Казанда гына да үзенчәлекле бер эш үзәк бар дип әйтик инде хәзер шөгыльләнүчеләр. 40-50 еллык элегрәк тә әйтмим, безнең заманда бу тема буларны өйрәнү бик авыр иде. Чөнки Коммунист партиясының идеологиясында атеистик идеология, дингә каршы кабер ташы инде ул дини идеология дигән сүз. Шуңа күрә аңа яклау бик табалмады. Аерым галимнәр үзләре генә шул хәвәскәрләр дә үзләре генә дигәндәй төрле юллардан өйрәнү булды. Һәм зур уңышларга ирешү булды. Менә хәзер инде минемчә бу төркемнәр үз башларыннан түгел, матди ярдәм дә алып, акчалатан ярдәм дә алып, йөрү өчен, бару өчен яки машиналар да алып теге җиргә җәяү йөрергә булмасын. Безнең шикелле һаман яки велосипедта йөрү инде белән барып теге аренда велосипед алып, җиһазлар алып, җиһазлар булдырып, яхшы фотоаппаратлар белән әзерлекле рәвештә өйрәнү башлангандыр дип уйлыйм. Менә мисал өчен әйтеп китәм, Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының мирасханәсендә оешкан төркем бар. Анда менә хәзер эшли башладылар. Ләкин бик зур вәгъдәләр биреп әлегә аларны үтә бик күрми, аларга туплау белән, аларны бастыру белән, инде билгеле булган кабер ташларын бастыру белән шөгыльләнәләр. Анда бик яхшы белгеч бар, сәнгать белгече. Ул да анда бик эшли теге белгеч буларак теге ясап төшереп, копиялап ташларны. Икенче бер төркем әйтер идем, нидә бар, милли китапханәдә нигезендә. Анда фән буенча директор ярдәмчесе Ирек Хадиев җитәкчелегендә һәм анда берничә кеше. Алар инде бер 5-6 зур форматта районнарны аерым чыгаралар, кабер ташлары, зиратларын тикшереп чыгып, шул ташларны, бу инде болгар ташлары түгел. Нәрсә бар, шуларны тикшереп, шуларны аерым китаптап чыгаралар. Икенче мин белгән идә бар, тарих институтында бар, Мәрҗән исемендә тарих институтында. Анда Айнетдинов шөгыльләнә, улар нигездә шөгыльләнә, нигездә дип әйтәм, шөгыльләнә Казандагы зиратлар белән, иске зиратлар, Яңа Бистә зираты белән. Аларны инвентаризация дигән сүз бар, термин. Ягъни терки, барлый, ачыклый, һәм аларны шул бастырып чыгару эшенә дә алынды. Менә шул төркемнәр бар. Кайбер җирләрдә җирле хәвәскәрләр дә бардыр, аларда. Менә кайвакта миңа хатлар килә интернет аркылы. Менә мин шул фотолар җибәрәләр, менә бу таш тапканым, бу ни таш икән дип сораулар. Шундый кешеләр дә бар димәк. Менә шулай игътибар артыр, һәм ничектер бер алга таба китеш булыр дигән өмитем бар. Менә заманалар үзгәреп бара, фикерләр үзгәреп бара, ягъни мәдәният, мәдәни карашлар, иҗтимаи карашлар, төрле карашлар үзгәреп бара дигәндәй. Бу кабер ташларын башына өйрәнгәндә археологлар нигездә диккәт. Чөнки алар казу эшләре алып бара, шунда да табыла. Кабер ташларын шактый зиратта түгел. Я ул ташланды авыл җирендә, басудан булырга мөмкин, я ул нидер бер агачлар эчендә, урманда калырга мөмкин, әрәмәлекләрдә булырга мөмкин. Шуңа күрә башта бит кабер ташларын эзләгәндә авылдагы картлар белән чәйшәсен, алар белән чәй эчеп утырып, шундый нәрсәләр күрмәдегезме? Алар да хәйләкәр. Ул тиз генә сиңа ачылмый. Шунда бер хат чыгарган була сиңа гарәпчә. Менә мин малайданмы, кемнән дә күрсәләмме, хат алган, шуңа укып бирә алмаскан башын дип. Инде син гарәпчә язылган, гарәп хәрефләр язылган хатны кем? Оннан кин аңа рәхмәт ди. Шул вакытта ул синең белән сөйләшә башлый. Күрсә, менә мин шунда күргән идем, менә шулай дип әйткән иде, фәлән. Ул ягы бар. Бу теге ниләр адрес мәсьәләсе инде. Аннан соң безнең галимнәр нидә телчеләр булсын, археологлар булсын, анда кемнәр булсын, теге разведчик археологлар бар, теге катып утыручы археолог һәм башкалар бар, бар. Күргән нәрсәләрне шул үзләренең
defterlerine yazarlar. Mine falan yerden falan taş gördüm. Mine eğer kursam mine şunda aşıp tıra falan kişinin eğitimçe şu falan diyen şunda malumatlar toplav da bardı. Şimdi mine onlarga ben mesela bir zor hizmet yazgan Harun Vali Yusupov'un yaxşı etnograf ikanin, arşivin ikanin bilem. O ölüp gittiğinde o mine kuralmadım ondan da. Mine kitabı bir kıymetli kitabı çağırıp aldı Moskov'da. Şu kitabında da görüne. Bulgar taşına tül, o Kazan Xan'da çırına gitken, ondan sonra şuralar kaybırlarının şunda kirtken, bizim fikirlerim bilen ortaklaşkan şunda. Onlar turunda. O niçik girgenligin bilmeyim. Ben mene üzüm turuna aytalam, indi üzüm diye aytı oldu. Bir yemsiz söz olsa da. Mesela, ben Esir Fenler Akademiyası'nın Til Bilme İnstitüsü'nün aspirantura bitirip diştat yaklap koyduğum şimdi bunda Kazan Akademiyanın Kazan filialında işe başladım til bölümünde. Hem şu indi Moskova Fenler Akademiyası'nda bu indi. Esir Fenler Akademiyası'nda Türk Okul Komiteti çilinde bularak bana şunday burs takılan idi. Bu Bulgar kabartaşların toplağı onların neyin ezirleği. Albüm revişinden başta şu an topla meselesi. Onların bitinde oturup toplabımı yürüye gerek. Spiyatçılarda yürüye. Bu dine karşı bulan ideolojiye, ateistik karışlar için kabartaşının jirat kabarasın bu ne? O materyalistik güzelliğe karşı geliyor diyen şunday oylar bulganlıktan ben ellerine yerden kuralmadım. Şuna göre bir gün ümitlenmedim. Özümün yaxşı fotoaparatım var idi, Zenitiye diyen. Ben ona konukkan eminde şuna hiç ona vaktan yok. Zavoddan barıp satıp aldım fotoplyonka A2 diyen markalı. O Koran'da da çizgen pillik biri. Ama bir çaklık gerek mi? İttik alıp bisikletli yağmurdan saklan için plaş giyip degende tavup bögülüp sağılıp ortalayı bütün etrafımın diye kirek alıp sırtırga bıçak, şotkalar alıp hem istampaj degen narsa kazata kerek bulab ekan. Istampaj işlerge pek yaxşı mı? Lakin o indi yukarı bulan kağıt kişilikleri indi o. Lakin onu da alıp bulmadı. Şuna göre kibritlerden, ılkı kazlarını sırap jirip satışçılardan alarını jiyip, şu aytıp kapşıkını arkaga basıp, jeyevlep, çıkıp gitteydik ekspedisiyaga. Koy vakta arkeologlar bilen çıgasın, arkeologlarının şu bazılarına kadar indi oturup barasın, maşina bilen nasıl gidersin, indi jeyev indi. Bir oğuldan bir oğula kadar şuna giriysin. Mine şunday yollar bilen toplarga toru keldi. Indi istampaj diye belki istampaj kızı bütün fenni yanları istampaj. İstampaj kağıt indi. Ona kabir taşlar kabirsi basıp durmuyor, ya yığılgan bola o. Onun üstüne yiyip salasın kağıdını, yeşil çirekini alasın, şıkıp tutunasın onun üstüne şıkırga. Bir de o yaxşı, kabir harfleri kabarın kılılsa, o batınkı kesilgen milerini koyup alasın istampajı. Ama yeşil ulen, yeşili uleninin şu izi kala, o birazdan bir yarsettesin kibe o. Şimdi karandaş alıp şunu retliysin. Kıyıların tıkıp hem koyda sinanda çıkmağın, ana karab, taşka karab indi şunda. Şulay istampajlar yasap, şulayrak yeriye turup kelgen idi vaktinde. İnşallah dibetегinde hazır zamanda şartlar yaxşırgandır. Bizim bu izlenişçilerge, fen kişilerine bu epigrafika bilen söylenüvet dövüşlerge. Ne bileyim.